Қойдасың бүтін кіші? 15 минутқа сыға қалар енді. Сағат 3-те жиылабыз деп, сөйлештік бет. Катя, қызлар қойда? Катя? Катя? Әйе. Исәнмісіз? Катяға әйтіңіз әлі. Башын көтеріп, достына иқтибар етсін әлі. Ғафу ет Борис. Оқығанда мен қай вақыт шулай китапқа шумам да бірей-бір ешітмейм. Нәрсе оқисың? Гарри Поттер һәм фәлсәфәче ташы. Гарри Поттер. Аны бик қызық деле. Сенің оқығаның юк ма? Yok, оқырға керекме? Һич шексіз оқы. Ул супер китап. Анда шундый қызық хәлләр була. Киносын ғана қарасам ярамыймы? Киносы да әйбәт. Ләкин китап унда тапкыр кызыграк. Анда шундый кызык геройлар. Минем кумир Гермиона Грейнджер, шундый акыллы кыз. Аны башта яратмадылар, ләкин ул Гарри белән Уизлинең иң якын дусты булды. Катя, сіз Гарри Поттер турында сөйләшәсезме әллә? Мин аның иң зур җанатары. Шулаймы? Син укыдыңмы? Укыдыммы? Мин бөтен китапларын инде 2-3 тапкыр укып чыктым. Фильмнарын инде 100 тапкыр караганмындыр. Менә бит. Ә синең өчен кумир кем? Минем өчен аерым бер герой юк. Барысы да кызык. Хагридны яратам, Уизли да ашый. Мин хәтта аны уйнаган актерның Инстаграмына да язылдым. Гермионаны уйнаган Эмма Уотсонныкына да. Ләкин алар инде олы. Фильмдагы кебек кичкенә балалар түгел. Менә бит ничек була. Айнурның да сәер кызыксынуы бар. Ник сәер булсын? Гарри Поттер яшүсмерләр әдәбиятында иң популяр китап. Син беләсеңме? Аны олылар да кызыксынып укый. Юк инде. Мин яхшы мәгънәдә генә әйттем. Сәер түгел, кызык дип әйтергә кирәк иде. Икенчедән, кызыксыну начар була аламы? Менә Артур теләсә инде спортны ярата. Теләсәң инде түгел, шахматны яратмыйм.